Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Искәндәр Язович, сез үзегез ничек уйлыйсыз? Югары белем булу ул нәрсә бирә һәм нәрсә югары белем булмаган халыклар нәрсәне югалталар? Гомуми масштабта алганда. Гомумән алганда, менә уйлап карасаң, халыкның милли рухы, милли үзаңы, милли ниндидер максаты, үз-үзеңә хөрмәте бар, тик белемнең тулы булуы белән билгеләнә дип әйтелә мин. Ягъни балалар бакчасында милли тәрбия, тел бирелә, башлангыч мәктәп, урта мәктәп һәм югары мәктәп. Менә бу цикллар булганда гына, бу баскычлар булганда гына без нормаль, сәламәт рухи яктан милли җәмгыять күрә алабыз. Башка очракта кителгән. Әгәр дә, мәсәлән, югары белем юк икән, милли югары белем, милли телдә югары белем юк икән. Барбыр ул милләт кимсетелгән яки ничектер башкаларга караганда авыррак хәлдә булган милләт булып тора. Шуңа күрә, менә минем уйлавымча, хәтта хәзерге шартларда да без менә бу максатны куеп, аңа ирешергә омтылырга тиеш. Аны ирешергә, әйме? Менә шул чиракта гына без үзебез белән горурлана алабыз, үзебез алга ничектер оптимизм белән карый алабыз дип саныйм. Милли, гомумән милли югары белем ул бит беркемгә дә каршы кую дигән сүз түгел. Бу бары тик үз телеңне хөрмәт итеп, үз мәдәниятеңне, үзаңны үстереп, демәк, милләтне үстерү. Менә шулай дип карыйм мин. Шуңа күрә бу мәсьәләгә мин бик карыйм, җитди карыйм. Менә сорауга сезнең дә җавап биргәнегез бар иде. Менә шундый әйбер бар бит инде. Телне сакланышы аны теге гаиләдән дип әйтәләр. Менә бу очракта мәктәптә түгел, хәтта югары белемнән нинди роль уйный менә бу телне саклау? Менә әйдәгез башлык гаиләдән, әйме? Менә әйтәләр инде, телне гаиләдә сакларга кирәк. Бары тик гаилә генә җаваплы дип, әйме? Гаилә бит инде космоста яшәми, әйме, ниндидер утрауда яшәми бит инде, ул җәмгыятьтә яши, ул җәмгыятьтәге бөтен булган агымнарны, бөтен булган тенденцияларны бик яхшы аңлый һәм бу җәмгыять кая барганын күрә. Шуңа күрә монда инде бары тик гаилә дип кенә бөтен нәрсәне гаиләгә төшеп калдыру дөрес түгел. Ләкин әлбәттә бөтен нәрсә гаиләдән башланырга тиеш. Ата-ананың җаваплылыгыннан башланырга тиеш дип саныйм мин. Мәсәлән, минем үзем шәхсән шулай эшлим, әйме? Яисә минем якын дусларым, туганнарым шулай эшлиләр. Гаиләдә милли тәрбия башлана, телгә өйрәтү гаиләдә башлана. Ләкин югары уку йорты, мин монда бит югары белем дигән яңадан шул мәсьәләгә кайтсак, югары белем ул бөтен кеше югары белемле булырга тиеш түгел. Безнең соңгы вакытта шундый бер тенденция башланып китте. Бөтен кеше университетка керергә тиеш, бөтен кеше югары белемле булырга тиеш. Бөтен ата-ана шуңа гына омтыла. Җәмәгать алай булмый ул. Һәр кеше башка кешедән аерылып тора. Аның үзенең сәләтләре бар. Кемдер, мәсәлән, бар тик техник, ниндидер шундый гамәли эшләргә башкара ала, яки аңа югары уку белем кирәк тә түгел. Ул, мәсәлән, ниндидер училище яки урта белем, махсус урта белем бирә торган уку йортын тәмамлап, бик яхшы иттереп үзенең тормышта урынын да таба ала, җәмгыятькә файда да китерә ала һәм үзе дә шул эштән ләззәт таба ала. Бу абсолют шиксез, әйме? Менә, мәсәлән, Европада шундай ни бар, әйме? Кагыйдә дип әйтәйин, тәртип бар. Балаларны анда башлангыч мәктәптән соң махсус төрле юнәлешләрдәге урта мәктәпләргә бүләләр. Ягъни алар бөтенсе, мәсәлән, 4 ел башлангыч мәктәптә укыйлар, һәм шушы 4 ел эчендә бала инде үзенең нин күрсәтә, сәләтен күрсәтә, нинди юнәлештә ул үзен ачып җибәрә ала киләчәктә, әйме? Кемдер бик интеллектуаль яктан югары дәрәҗәдә икәнлеген күрсәтә, кемдер нинди кул белән нәрсәдер башкара ала, кемнеңдер сәләте юк. Бу бит табигать, нишләтәсең инде, әйме? Аны әлбәттә бик матур иттереп оештырырга кирәк барсында. Менә Алманиядә шулай эшләнгән. Мәсәлән, анда бар гимназия. Менә 4 ел укыды бала, гимназиягә бара, бары тик гимназиядан соң гына ул югары уку йортына керә ала. Аннан соң бар инде анда
гомум мәктәп дип атала алмыйм. Гомум мәктәптән соң син мәсәлән инде вузга кирә алмыйсың. Ләкин бу кешене кимсетү дигән сүз түгел, бу бары тик аның табигатыннан, аның белеменнән, аның сәләтеннән килеп чыккан ситуация. Ләкин ул кешеләр барыбер ниндидер урын табалар, алар ниндидер гамәли эшләр башкаралар, алар барыбер югалып калмыйлар. Менә шунысы әһәмиятле. Ә бездә ничектер югары белем кирәк дип бөтен кеше баласын университетка бирергә омтыла. Ул алай булырга тиеш түгел, ул алай түгел. Һәм югары белем ул милләт өчен, гомумән халык өчен, гомумән җәмгыять өчен бик югары дәрәҗәдәге бер мәртәбәле бер ничек дип әйтик инде, вазифа дип әйтик инде, бер бурыч дип әйтим. Чөнки бу кешеләр, югары белемле кешеләр милләтнең һәм халыкның һәм дәүләтнең прогрессын үз кулына алалар. Интеллектуаль яктан, фән ягыннан, үсеш ягыннан, икътисади үсеш ягыннан, иҗтимагый үсеш ягыннан. Димәк, монда татарча әйтсәк, штучный товар булырга тиеш. Менә югары белемнең аның функциясе шунда. Бар тик сәләтле, булдыклы һәм шушы нәрсәгә яраклы кешеләрне күтәреп һәм ахыр чиктә милләтне алып бара. Менә безнең хәзерге көндә, мәсәлән, бик яхшы университетларыбыз бар. Biz Казан университеты мәсәлән, Мәскәү университеты, Петербург университеты. Алар Россия тормышында гаҗәеп зур урын алып торалар. Ләкин аларның да теге бер дә шикләнмичә халык тутырып, бөтен теләгән кешене анда кабул итү, шулай бик дөрес булмас иде мәсәлән, Шуңа күрә анда да хәзер әзрәк кагыйдәләр үзгәреп бара шикелле. Кабул итү кагыйдәләре. Менә безнең бит инде күп бер дәрәҗәдә менә бу югары белемне татар телендә бирү дигән шушында күтәрелеш башланган иде. Хәзерге вакытта ул мәсәлән техник уку йортларыннан берсе генә калып бара. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә бу ни сәбәпле шулай? Монда иң гади шул, безнең мотивация дигән нәрсә юк бит. Кешене татар телендә югары белем алу ничек кызыктырырга тиеш, кая алып бара ул аны? Менә шул сорауга безнең җавабыбыз юк, Әйе, без бит менә гомумән без ике теллелек мәсьәләсендә бик, минемчә бик бер катлы гына уйда булдык яки фикер йөрттек. Менә ике теллелек. Без әйтәбез, ике тел ул безнең ике дәүләт теле. Һәм бөтен кеше дә шушы ике телне белергә тиеш дип әйттек тә, шуның белән тынычландык та шикелле, Бу безнең уртак хатабыз минемчә. Монда һичшиксез без ниндидер мотивация дигән нәрсәне уйлап куярга тиеш идек. Ул уйланылмады, кызганычка каршы, чын мәгънәдә. Аның турында бөтен кеше белә, бөтен кеше сөйли, шу мотивация кирәк, максат кирәк, киләчәк турында ниндидер уйлану кирәк, перспектива кирәк. Ләкин кызганычка каршы, менә бу мотивация дигән нәрсә куймады. Яисә кеше бара, мәсәлән, югары уку йортына, татарча белем ала, мәсәлән, авыл хуҗалыгы өлкәсендә, яисә химия өлкәсендә, яки төзелеш өлкәсендә, ул аннан соң бу белемне файдалана аламы киләчәктә? Теге, әлбәттә, без теге күтәрәбез телебезне, безнең телебезнең дәрәҗәсен үстерәбез дип тырыштык, югары уку йортларында татар телен керттек. Шактый, минемчә, фидакар кешеләр анда өлкәдә эшләделәр, бик тырышып эшләделәр, һәм хәзер дә эшлиләр. Аларга бик зур рәхмәт, чын мәгънәдә бу милләт өчен кайгыртучы кешеләр. Ләкин максат куелса, тагын да яхшырак булыр иде. Мотивация дигәнсә, кеше файдалана аламы ул нәрсәне? Беләсең, монда Рамис әле шундый бер нәрсә бар бит, Без менә бу өлкәдә кызганычка каршы бик күп нәрсәне нигезсез эшләдек. Ягъни нигезне әзерләмичә эшләдек. Менә мәсәлән, ике теллелек, күп теллелек, билингвизм мәсьәләсе ул бит инде бик күп илләр өчен актуаль мәсьәлә. Бик күп илләрдә бар шундый ситуация. Бездә ныгытып бу тәҗрибә өйрәнелдеме? Монда без әллә нәрсәләр аталабыз, ул аерым дәүләт, тегесе монысы дип әйтәм. Ләкин бит менә күп телле дәүләтләр бар. Менә Швейцария мисалы бар, Бельгия мисалы бар, яисә Каталония, яисә Канада, яисә минем иң яраткан мисалым Италиянең Көньяк Тироль провинциясе. Менә карап карыйк. Көньяк Тироль провинциясе, минем анда үземнең булганым бар, шуңа күрә менә күрә алам, әзрәк кенә аңлата алам. Көньяк Тирольдә 60%-тан артык кеше немецлар яши. Бу Италия бит унитар дәүләт, федератив дәүләт түгел, 60% немецлар яши. Якынча
35% итальяннар һәм 4-5% ладин дигән кечкенә вак халык дип әйтәйин, күп аз санлы халык. Һәм аларда bütün законнар кабул ителгән ике теллелек турында. Бер нинди дәүләт теле түгел, ә ике теллелек турында. Димәк, монда аларның bütün критерийлар бар. Нинди эшкә алганда, нинди кеше нинди дәрәҗәдә телне белергә тиеш. Аның bütün нәрсә хәл ителгән. Түгел һәм аларда чын мәгънәдә ике теллек хөкем сөрә. Бездә менә шушындый тәҗрибәләр, матур тәҗрибәләр кызганычка каршы өйрәнелмәде. Менә без күп нәрсәне теге, без эшлибез тиз генә, әйдә ике телне нитик тә, шуның белән игълан итик тә дәүләт теле итеп, һәм бөтен кеше шушына ияреп, ике телне өйрәнәчәк дип. Менә мотивация дигән нәрсә, ул яисә кешегә ниндидер барыбер безнең кеше прагматик бит, әйме? Барыбер бу дөньяда теге ике аягы белән дә җирдә басып тора. Һавада очып йөрмәйем бул турасында хыялланып. Кеше уйлый, ике телне беләм. Кая барам? Ике телне беләм, мәсәлән, ике телне өйрәндем химия өлкәсендә. Кая барам? Кая файдаланам? Ул мәктәпкә килә дә, университеттан соң, мәсәлән, яки институттан соң килә дә эшкә, аңа татар теле кирәк буламы бу өлкәдә, юкмы? Аның белән шуңа күрә bütün тармакларын, bütün юнәлешләрен һичшиксез уйларга дип саныйм мин. Бу менә кызганычка каршы бик ни эшләнмәде. Әйбәт эшләнмәде дип әйтәйин, теге нигезле эшләнмәде. Мотивация нәрсә була да менә бүгенге шартларда? Була аламы соң ул гомумән? Яхшы сорау. Мотивация, матди мотивация булырга мөмкин. Бу Россия конституциясына каршы килә. Менә бар шул. Монда әлбәттә сөйләшергә кирәк, уйларга кирәк, әйме. Ну, мотивация дип әйтик инде, эш перспективалары. Яки матди булмаса, ниндидер үсеш перспективасы, мәсәлән, ике телне беләсең, ике телне файдаланасың, эш перспективасы бар. Ну, менә ничектер менә бит аны хәл иттеләр шул ук Италиядә, әйме. Анда мәсәлән, хәтта мәсәлән, идән җуучы уборщицага да аның ике теллелек таләбе куелган. Ләкин аның дәрәҗәсе башкачарак. Яисә, мәсәлән, чиновник ниндидер югары дәрәҗәдәге ниндидер дәүләт функцияларын үти икән, аның белем дәрәҗәсе яхшырак булырга тиеш. Аның бүтән шундый төгәл билгеләнгән аларда мәсәлән. Нишләп ул? Унитар дәүләттә мөмкин, ә федератив дәүләттә мөмкин түгел. Димәк, тәҗрибәгә таянып, без законны бозмыйча матурына бүтән нәрсәне эшли алырбыз дип саныйм мин. Мин бәлки идеалисттер. Менә хәзер милли педагогик уку йортын, институтны булдыру турында сүз чыкты. Сез аны менә сезнең ничек күз алыйсыз, нинди була? Менә шулай күз алыйм мин аны, Рамис. Менә безнең матбугатта хәзер соңгы вакытта да бик күп булды, басмалар, чыгышлар да булды. Менә Фәндәс Сафиуллин, безнең мөхтәрәм сәясәтчебез, бик күп язды, һәм заманында бик актив көрәш алып барды. Милли университет турында, әйме? Милли университет. Һәм хәтта аның проекты да бар иде, аның төрле юнәлешләре, тармаклары инде хәл ителгән иде шикелле. Хәтта безнең Казан федераль университетының ректоры ул вакытта 90-нчы еллар башында үзенең тәкъдимен ясаган иде. Шушы милли университетның нигезләрен Казан дәүләт университеты кысаларында башлап җибәрергә, ягъни беренче адымнарын ярдәм итәргә дә әзерлеген күрсәткән иде. Аннан соң ничектер шул ук вакытта милли университет төзелде дигән игълан да булып алды. Милли университет төзелде дә шикелле кагазда, дөрес аның ниндидер структуралары да барлыкка килде, ләкин анда ничектер ул бик бары тик һәвәскәр рәвештә генә булды, әйме. Теге чын мәгънәдә профессиональ уку йорты булмады ул. Ниндидер балалар бакчасында дәресләр дә уздырдылар, студентлар да җыйганнар иде. Милли университет дип аны бик югары бәяләделәр, ләкин нинди милли университет инде ул? Балалар бакчасында дәресләр уздыра торган. Мин анда үзем, мине чакырганнар иде, анда лекциялар укыганым булды, әйме. Ләкин бу проект һичшиксез бары тик теге бәлки сүз өчен генә булгандыр дип саныйм. Но менә Фәндәс Сафиуллин алып барган милли университет чын мәгънәдә белә теге ул проект бик яхшы проект иде, кызык проект иде. Фикер алышу бик актив булды, бик минемчә бик зур фикер ияләре бу мәсьәләдә үз тәкъдимнәрен ясадылар. Ул тормышка ашырырлык проект иде ул. Ләкин ничектер сөйләштек. Минемчә нидер дәүләттә карары бар иде милли университет турында. Шуннан соң бу эш әкренләп икенче планга күчте дә, хәзер бөтенләй онытылды.
Ярар, хәзер менә яңадан шундый без хәзер шундый ситуациягә килдек. Менә бүген соңгы 4-5 ел өчен 4-5 елны алсак, мәсәлән, нәрсә килеп чыкты? Татар мәктәпләре эшләп киләләр. Яхшымы, начармы, авырлыклар белән авырлыксызмы, ниндидер өлкәләрдә, ниндидер районнарыбызда хәлләр шактый катлаулы һәм мөшкел, кайберләрендә бөтенесе матур гына, көчле генә татар мәктәпләре дә бар. Ләкин хәзер проблема, иң зур проблема туа бу татар мәктәпләре яшәсә киләчәктә аларда милли телдә, татар телендә предметларны кем укытыр? Монда бит сүз бармый татар теле һәм әдәбият укытучылары турында гына. Сүз бара, мәсәлән, физика укытучылары, география укытучылары, ул фәннәр бар. Һәм алар татар мәктәпләрендә һәрхәлдә соңгы классларга кадәр татарча укытылалар. Кем укытыр аларны? Хәзер әле эшләп килә торган укытучылар, алар кемдер пенсияга китә, кемдер башка сәбәпләр аркасында китеп бара мәктәптән. Кем килә алар урынына? Менә проблема, әйме? Менә хәзер теге пединститут бетерелгәч, без әйтәбез, менә бөтен теге татар теле укытучыларын Казан федераль университеты әзерли, чыннан да шулай, аларда ул әзерлек бара, татар теле һәм әдәбияты юнәлеше, татароведение, татаристика дип атала инде, ул университетта эшли, нормаль үсә, минемчә тәҗрибәле укытучылар анда эш алып баралар, студентларны җыялар. Димәк, әле бу өлкәдә без әзерлибез ниләрне, белгечләрне. Ләкин кайбер башка юнәлешләр буенча нәрсә эшләнә. Менә бу проблема, минемчә, хәзер шундый теге бик актуаль бер мәсьәлә булып китте, һәм минемчә ул милли педагогика институтын, яңа уку йортын ачу мәсьәләсе һичшиксез бүген көн кадагында тора торган мәсьәлә. Без менә шушы юнәлешләр турында уйланырга тиеш киләчәк турында. Һәм димәк, монда сүз бара, димәк, милли университет түгел, милли педагогик уку йорты. Димәк, ул күбрәк менә шушы татар мәктәбенә йөз тоторга тиеш, ориентацияларга тиеш, ягъни укытучылар әзерләргә. Без теге монда әле теге шин бу югары белем структурасы оешту дип әйтә алмыйбыз, ул ачылса. Монда без әлегә бары тик урта мәктәпләрнең ихтыяҗларын гына канәгатьләндерәбез. Бу чыга, шулай бит. Монда теге зур киң рәвештә фәнни оешмалар түгел, бары тик педагогик юнәлеш кенә барлыкка килә бу чиракта, ул барлыкка килсә. Бу бер нәрсә. Икенчесе нәрсә әйтергә кирәк монда бу чиракта. Әгәр дә без бу уку йортын төзү мәсьәләсен күтәрәбез икән, минемчә, ул хәзер күтәрелде инде, чөнки президентыбыз үзенең юлламасында аны турында әйтте. Без әлегә аның конкрет формаларын күрмибез, ниндирәк юнәлештә үсә ала. Мәсәлән, бер сорау туа, шундук аны без аерым мөстәкыйль уку йорты итеп ачабызмы, әллә, мәсәлән, шул Казан федераль университеты кысаларында ачабызмы? Әгәр дә мөстәкыйль уку йорты ачабыз икән, анда шактый зур сораулар, кыйынлыклар туырга мөмкин. Аның статусы, ул кем карамаганда булачак, безнең республика карамагында гына булачакмы, әллә федераль уку йорты булачакмы? Ул вакытта аның документациясе, юридик яктан раслануы, барысы да шактый авыр һәм башваткыч мәсьәләләр булып чыгарга мөмкин. Әгәр дә без аны Казан университеты кысаларында ачабыз икән, бу икенче мәсьәлә. Монда кайбер нәрсәләр җиңелрәк хәл ителәчәк, ләкин шул вакытта яңадан Казан университеты дип ачсак, тагын да сораулар туырга мөмкин. Безгә тагын кемдер әйтәчәк, безгә мөстәкыйль уку йорты кирәк, яңадан Казан университетына ташланачаклар. Бу очракта да андый проблемалар булырга мөмкин. Ләкин минемчә, мәсәлән, һәрхәлдә башлап җибәрергә кирәк Казан университетыннан. Минемчә, Казан университетының потенциалы бик зур, ул бик зур алып бара, һәм монда менә шушы булган кадрларга булган тәҗрибәгә таянып була, чөнки Казан университетында минемчә хәзер иң көчле кадрлар эшли, педагогик яктан да, фән ягыннан да, шуңа күрә монда теге менә шушы юнәлештән башлап. Киләчәктә бәлки чыннан да аны ул аякка басса, аны инде бөтен теге ничекәлекләрен аңлап мөстәкыйль дип буладыр. Тагын бер нәрсә, нинди генә булмасын безнең карар, нинди генә булмасын безнең
Менә бу юл Казан университеты, мөстәкыйль уку йортымы, ләкин теге ашык-пошык, уйланмыйча, фикер йөртмичә, бәхәсләшмичә андый уку йортын ачарга ярамый. Чөнки безнең шундый бер куркыныч бар, яңадан біз татарча әйтсәк, среднестатистический пединститут ачсак, кемгә кирәк ул? Әгәр дә ул институтка бары тик аптыраган кешеләр генә килсә, теге мин русча начар сөйләшәм, әйдә инде 5 елга килим әле Казанга, шунда пединститутта укып, аннан соң күз күрер. Юк, мәктәпкә барасым килми. 5 ел укыйм, аннан соң күз күрер. Андый фикер йөртүчеләр килсә, әгәр дә һәм без моңа күз йомсак, кирәк тә түгел андый уку йорты. Ул уку йорты булырга тиеш чын мәгънәдә хәзерге заманча бөтен яктан. Ул булырга тиеш модерн, ул булырга тиеш алдынгы. Аны тиз генә башлап җибәрү яки оештыру бик кыен. Шуңа күрә аны безнең вакытыбызда азын дөресен генә әйткәндәйме, ләкин барыбер бик яхшы әзерлек кирәк. Кадрлар мәсьәләсендә, техник яктан тәэмин итү, хәтта бина мәсьәләсендә, бөтен яктан бөтен нәрсәне уйларга кирәк. Монда телләр мәсьәләсе укыту, укытучылар монда чын мәгънәдә югары дәрәҗәдәге профессионаллар булырга тиеш. Аларга кеше сокланып карарга тиеш. Менә ул вакытта без татар теленә дә мөнәсәбәтне һичшиксез җәмгыятьтә үзгәртә алабыз, уңай якка тагын да яхшырак, уңай якка үзгәртә алабыз. Менә бу нәрсәне минемчә бик нык уйларга кирәк. Бик нык уйларга кирәк. Теге тиз генә ачтым һәм президентка хәбәр иттем. Менә без ачып җибәрдек, Аллага шөкер, бөтен кеше тынычланды, алай булырга тиеш түгел дип саныйм. Безнең бармы шушындай тапкыр югары белемле педагоглар әзерли алырлык төрле фәннәрдән укытучылар? Кая киткән соң алар? Алар бит бар иде кайчандыр. Димәк, хәзер дә бар. Минемчә, хәзер без хәтта безнең урта буында да таба алабыз андый кешеләрне. Алар бит, мәсәлән, шул ук авыл хуҗалыгы институтында, КНИТУ КХТИда, төзелеш архитектура академиясында чын мәгънәдә татар жанлы, менә шушы юнәлештә инде тәҗрибә, азмы күпме тәҗрибә туплаган. Казан университетына әйтеп торасы да түгел инде. Шундый кешеләр бар бит алар. Димәк, аларны туплап була, аларны өйрәтеп, аларны тагын да алар алдында максат куеп, һәм монда мин уйлыйм, монда без Мәскәү, Петербургтан кадрлар турында да сөйләшә алабыз. Рус телле кадрлар, мәсәлән, нинди юнәлешләрдә безгә ярдәм күрсәтә алалар, нишләп алар ярдәм күрсәтергә тиеш түгел. Әгәр дә без алар белән матур итеп эш алып барсак, минемчә монда чит ил тәҗрибәсен өйрәнеп, чит ил кешеләрен дә чакырып була укыту өчен. Ул бит теге бары тик без татар дөньясында татар телендә генә йомылып утырырга тиеш түгел, монда ул әйткәнемчә, ул укытучы, мәсәлән, физик укытучы без югары уку йортында тәрбиялибез икән, ул яхшы дәрәҗәдә физиканы белергә тиеш. Димәк, татар телен белергә тиеш һичшиксез, инглиз телен белергә тиеш. Ул ниндидер башка физикага якын булган фәннәрне азмы күпме белергә тиеш. Ул, димәк, мәдәниятны белергә тиеш. Бу мин менә әле күптән түгел бер интервьюда әйттем, татар теле укытучы, мин һәрмәндә әйтер идем, татар телле укытучы бриллиант булырга тиеш. Менә ул вакытта максатка ирешә алабыз. Безнең потенциал бар булсын, бриллиант җитеш. Соң хәзер безнең потенциал юк дип кул кушырып утырып булмый бит инде, Рамис. Әйдә, хәзер менә эш башланып китсен, карарбыз, кешеләрне чакырырбыз, сөйләшербез. Мин бу эшне бит мин оештырмыйм, ләкин минем уйлавымча, менә шушындый бар тик шушы ничек дип әйтик, схема буенча гына без эш алып бара алабыз. Бары тик шушындый вектор буенча гына. Искәндәр Әзәров, мәсәлән, бу теге мәгариф өлкәсенә карый торган сорау инде тулысынча бу темага булмаса да, менә шушындый хәлне күзәтергә була. Менә без күрәбез, менә ниндидер теге буыннар арасында, теге буыннар алмашы. Аеруча менә галимнәр арасында, мәсәлән, без күрәбез, ниндидер галим китеп бара, аның артында аның шәкертләре басып тормый. Менә ни сәбәпле мондай хәл күзәтелә? Монда беренчедән гомум тенденция бар. Кызганычка каршы, бу татар тенденциясе гына, татарда гына булган хәл түгел бу. Бөтен җирдә дә шулай ул. Менә мин әйтәм, мәсәлән, гуманитар фәннәр турында. Хәзерге яшьләр, алар кызганычка каршы, бу теге карт кешенең теге мыркылдавы булмасын инде, шулай кабул ителмәсен иде.
Ләкин бу объектив күренеш. Безнең технологиялар хәзер шул хәтле теге алга китте. Хәзер мәктәп, мәсәлән, беренчедән мәктәп балаларны боза. Еге дигән нәрсәме? Чөнки соңгы 2 уку елында бала мәктәптә бары тик еге тапшырырга өйрәнә. Ягъни башкача әйткәндә кнопкага басарга. Маймыл шикелле. Аның интеллекты үсми. Үсми. Абсолют күпчелекнең. Чөнки анда мөстәкыйль фикер йөртү, анализ, бәхәсләшү, нәкъ менә шушы вакытта аны өйрәтергә кирәк. Монда без санап утырабыз. Кайсы вариантны сайлыйсың? Оп, дөрес. Ой, дөрес түгел. Укытучыга шелтә, бала җылап утыра. Алай булырга тиеш түгел. Еге коточкыч зур хата. Аны ниндидер башка формада эшләп булыр иде, но хәзер шундый бу хәзерге көндә минемчә мәктәпне үтерә торган бер гомумән урта белемне үтерә торган бер күренеш. Бу минем карашым. Икенче нәрсә технология үсеше. Балаларны боза интернет. Балаларны боза интернет һәм хәзерге технологиялар. Бала нәрсәгә өметләнә? Менә мин карыйм, алар киләләр институтка, университетка утыралар лекциядә. Алар карап утыра смартфонына, алар карап утыра планшетына. Алар үзенең аңына, үзенең фикер йөртүенә, үзенең белеменә таянмый, алар шушы техникага таянып эшләргә өйрәнгән казанычка каршы. Һәм менә бу тенденция ниндидер бер яктан бу әйбәт ул. Әйме? Ул яхшы ул технологиялар булу, мәтәк бик теге тиз генә күп мәгълүмат табарга мөмкинлеге, ләкин кешене боза ул коточкыч дәрәҗәдә. Чөнки кеше уйларга өйрәнми. Кеше бары тик шушы, хәзер телефон, смартфонны сүндер, интернет юкка чыкты, нәрсә була бала белән? Ул үзен кая куярга белмәячәк. Менә синең балаларың бармы? Телефонда утырамы? Менә син сүндереп кара бер көнгә телефон. Нишләр идең икән? Менә үзең тәҗрибә өчен карап кара, Рәмис. Син үзең сүндереп кара телефонны бер көнгә. Яки компьютерга кара. Ничектер теге неуютно килеп чыга бит бу тормыш, әйме? Менә ул теге шундый бәйләнү һәм үзеңнең ичке белемеңне, үзеңнең фикер йөртүеңне югалту, ул технологияның бер кызганычка каршы тискәре нәтиҗәсе яңа технологияларның. Бер яктан эшне җиңеләйтә, тормышны җиңеләйтә, икенче яктан кешене бик нык дәрәҗәдә боза. Менә хәзер минем менә синең сорауга җавап, әйме? Менә бу тенденция ул бөтен халыкларга, бөтен дәүләтләргә хас, татарына да, русына да, башкасына да. Шуңа күрә фәнгә бала менә шушы җиңеллек дип әйтик, туган җиңеллек, алдаучы җиңеллек аркасында фәнгә бала артык омтылмый. Чөнки фәндәшләргә кирәк. Әйе, бар анда гениялар, бар анда бөек талантлар, алар әлбәттә үз юлларын табалар. Ләкин без менә фәнне генә гениялар гына алып бармый. Фәнне алып бара, хәтта кай вакыт гади эшләүчеләр дә, гади хезмәткәрләр дип әйтик инде, фәнни хезмәткәрләр, алар да фәнне алып баралар. Алар бит экспериментлар куялар. Аның өчен эшләргә кирәк. Гуманитар өлкәсендә шулай үсәргә кирәк. Мәсәлән, доктор булыр өчен, профессор булыр өчен 15-20 ел армый-талмый эшләргә кирәк фән өлкәсендә, акчасы юк. Һәм бала уйлап утыра. Мин монда нәрсәгә бу фән өлкәсенә барыйм әле? 15 ел эшләп, мин качан гына нормаль зарплата ала башлыйм, качан гына мин акча эшли башлыйм, качан мин чит илгә йөри башлыйм. Аңа кирәк хәзер һәм бүген бөтен нәрсә. Акчасы да кирәк, аның дәрәҗәле урыны да кирәк. Шуңа күрә алар күп чиракларда бик гамәли, бик практик юнәлешләрне сайлар. Фән өлкәсе ничектер ни кала, читтә кала. Шуңа күрә менә бу мәсьәлә бик кызганычка каршы безнең өчен бик актуаль мәсьәлә һәм бөтен ил өчен бик зур мәсьәлә. Аны хәл итү минемчә бик авыр. Ничек хәл итеп бетерергә мин әйтә алмыйм. Менә мин карыйм, менә татар фәне, татар тарихын өйрәнү. Минем өчен якын өлкәм. Менә татар тарихын өйрәнү өчен күпме тырышлык кирәк. Карап язуын белергә кирәк, кул язмаларын укый белергә кирәк, иске газет журналларын укый белергә кирәк. Аның өчен күпме вакыт уздырырга кирәк. Архив, китапханәдә түземлек юк балаларның. Алар күнеккән, смартфонны ачтым, шунда бөтен нәрсәне таптым.
Мен архивта отырам, отна бойы, қой вақыт. Менің үшін кереклі бір мәғлумат таба алмаймын. Отна бойы отырам, менің болған шындай хәлләрім болған бар. Теге рәттен қарап барасың қай бір шағанақларына, ізлейсің нендер мәғлуматлар. Сеңа керек, сенің фәнни ішің үшін, сенің темаң үшін керек. Юк, таба алмайсың. Ләкин барып іздеп отырасың бетейім. Менә шундай юнәлештә эшләүчеләр Казанчыга каршы хәзер юк дәрәҗәсендә. Татар телен өйрәнү өчен нинди тырышлык кирәк теге фәнни яктан, бөтен нечкәлекләрне аңлар өчен, татар әдәбиятын өйрәнү өчен күпме укырга кирәк. Хәзерге буын укымый, хәзерге буын укырга яратмый, хәзерге буын смартфонга карарга ярата. Менә шуңа күрә бу мәсьәлә шулай ук. Бу гомум тенденция, бу гомум фаҗига дип әйтер мин аны. Интеллектуаль яктан безнең яшь буын бик нык сайыкты. Әле күптән түгел генә Facebook'та карадым, бик кызык бер чагыштыру булды. Кызык өчен аны бер үзеңдә табылып күрсәтә аласың. Моннан 20-30 ел элек булган экзаменацион сораулар, имтихан сораулары математикадан һәм хәзерге. Шул ук мәктәпне тәмамлаган балалар өчен бирелгән сораулар. Соң айырма, җир белән күк арасындагы шикелле айырма. Моннан 30 ел элек ниндидер формулалар, ниндидер шундый матур-матур биремнәр катлаулы, x-лар белән, y-лар белән, уравнениялар, тегесе монсы. Хәзер 4 сорау арасында иң җиңелен тап, иң дөресен тап. Аннан соң менә бу километр, ничә километр була тегесе, ничә метр була монсы. Гади сораулар теге. Безнең вакытта андый сорауга 4нче класс баласы җавап бирә алыр иде. Безнең чорда. Менә Рамис, аннан соң нәрсә? Менә хәзерге буын, мин тегмәдә теге бәлки шулайдыр инде, өлкән буын һәр вакыт яшь буынны сүгә бит инде, Аларның гаебе түгел, аларның ничек дип әйтим инде, фаҗигасы дип әйтер идем хәтта. Ул балалар киләләр университетка. Менә, мәсәлән, мин университетта укытам 1983 елдан, Беренче тапкыр университетка дәресләр бирергә мин 83 елда килдем. Ул вакытта мин керәдем беренче курс студентларына. Алар бит, аларның нигезләре нинди мощный иде. Гуманитар яктан, алар тарихны беләләр иде. Алар географияны беләләр иде. Алар ничек янып торалар иде. Аларга сорау бирсәң, шундый бәхәс кубадыр. Яисә аларга кайбер нәрсәләрне аңлатып та торасы түгел иде, чөнки алар гади нәрсәләрне алар бөтенсен беләләр иде инде. Шуңа күрә алар белән эшләү бер яктан бик җаваплы иде, икенче яктан бик авыр иде. Һәм бик җиңел һәм бик кызык иде. Хәзер керәм. Ярты аудитория смартфонга карап утыра. Ярты аудитория тәрәзәгә карап утыра. Сорау бирсәң, реакция юк, чөнки алар бер нәрсә белмиләр. Чөнки алар кнопкага басарга өйрәнгән иге вакытында. Әйтәм, алардан сорыйм, сез соңгы 2 елыгызда мәктәптә нәрсә белән шөгыльләндегез? Алар әйтә, иге хәзерләндек. Хәзер сорыйм мин алардан, география, менә бу елга кайда, бу шәһәр кайда? Белмиләр. Мин алардан сорыйм, ниндидер, әле кичә генә сорадым. Аудитория утыра, университетның беренче курс студентлары. Сез Идел Болгар дәүләте турында нәрсә беләсез? Нәрсә булса да? Уйлап карасаң, нормаль кеше, ичмасам, ниндидер фикерләр әйтер бит, Берсе әйтте, Болгар шәһәре бар диде. Всё. Зур аудиторияда башка беркем дә бер нәрсә әйтә алмады. Бу бит менә шушы гомум әзерлекнең нәтиҗәсе. Бу интеллектуаль яктан бу буынның нинди икәнлеген күрсәтә торган бер кичкенә генә мизгел генә, бу кичкенә генә факт. Менә кызганычка каршы хәзерге буын шундый, аның белән шитү дә авыр. Нишләргә була Рамис, син миннән рецепт сорыйсың. Син миннән рецепт сорыйсың. Мин ул рецептны бирә алмыйм бу очракта. Мәктәп программасын үзгәртергә кирәк. Егене чыгарып атырга кирәк мәктәптән. Мәктәп, мин хәзер чагыштырып карыйм мәктәп программасын, Нишләптер безнең вакытта бөтен фәннәргә дә вакыт җитәдер. Без яшь чакта без мәктәптә укыган вакытта. Мин хәтерлим, әле күп нәрсәләрне математикадан Совет шунда мәктәптә укыган кеше. Мин күп нәрсәләрне хәтерлим, химиядан, физиканы хәтерлим, финансып түгел, химиядан. Мин хәтерлим кайбер нәрсәләрне биологиядан, мин математикадан кайбер формулаларын да хәтерлим әле, мәктәптә өйрәнгән.
биологиядан нәрсендер хатırlayayım. Демек күп кырлы білім беру мүмкін дейді. Нәрсе біз мында велосипед ойлап табарға тырышабыз яңадан. Менің рецептім шул гына. Біз совет орта білім системасына яңадан кире кайтырга тиеш. Һәм без аны яңадан кайтарырга тиеш. Аның бүтін алдыңгы бүтін табышларын һәм бүтін казанышларын. Бары тик ул вакытта идеологияны алып атырга кирәк иде мәктәптән и все. Шуны менә калдырырга совет системасын. Менә ул вакытта менә мин саныйм, мәсәлән, менә безнең вакытта 70-нче елларда белем биреләдер, төпле белем биреләдер. Рус мәктәпләрендә дә, татар мәктәпләрендә дә нинди алтын балалар тәрбияләнә иде. Хәзер урта мәктәп бирми андый белемне. Юк ул нәрсә. Минем уйлавымча, совет системасының тәҗрибәсе юкка гына ынтылган. Менә сиңа рецепт. Хәзер та соңгы араларда тагын иң популяр сорауларның берсе менә бу ничек итеп рус телле балаларда кызыксыну уятырга һәм әйтәләр иде башка төрле методика кирәк дип. Ләмме методика булса да ниндидер мотивациясыз. Яңадан шул мотивация мәсьәләсе инде. Монда күп нәрсәләр булырга мөмкин. Күп нәрсәләр булырга мөмкин. Укытучылар, кадрлар. Кем укыта балаларны? Заманда мин татфакта декан булып эшләдем бит, әйме? Татар филологиясе һәм тарихы факультетында Казан университетында. Безгә укырга киләләр рус балалары. Татар факультетына. Һәм ул бер кеше генә түгел. Мин әйтә алмыйм инде әлбәттә, дистәләгән кеше килде дип, әйме? Ләкин ел сан диярлек 1, 2, 3 кеше киләдер. Рус балалары саф, шын рус гаиләләрендә туып үскән һәм русча сөйләшкән балалар. Мин алардан сорый идем. Менә мин бер кызымны искә төшерәм, исемен генә кызган шакын шаткан, балык бистәсе районыннан иде бу айыл. Килде әтисе белән, сез дә укырга телим ди. Мин әйтәм, бигәбәт, имтиханнарны тапшырасың да укырга керәсең. Мин шуннан соң кызыксынып киттем. Әйтәм, синең әтиң әниң татарча беләме? Юк, белмиләр. Ни өчен син алай булгач татар факультетына керергә булдың? Чөнки минем укытучым бик әйбәт иде ди. Ул миндә кызыксыну уятты. Мин кызыгып киттем ди, татар теле миңа ошый ди. Әйме? Ярар, мин әйтәм. Бик яхшы. Керәсең, ул керде, укыды, аннан соң 5 ел матур гына тәмамлап китте ул безнең факультетыбызны. Шуннан бу балага тагын бер сорау бирәм. Синең ниләрең, апаларың, абыйларың, бер туганнарың бармы? Энем бар ди. Ничә яшьтән? 2 дидем, 3 дидем шунда. Шуннан без татарча сөйләшәбез бит инде бу бала белән. Татарча сөйләшәбез. Әйе. Шуннан соң мин аңа әйтәм, бу энең синең татарча беләмсең? Ул миңа шулай дип, ул сөйләде. Юк, каян белсен, ул типичный рус малай диде. Гениально. Шундай бер кызык җавап, мин шунда көлеп җибәрдем генә. Ул булай дип кулын селкеде. Ул типичный рус малай диде. Мин алдан бу шуннап булган хәлем. Һәм аннан соң безнең тагын берничә тапкыр шулай шундый очраклар булды. Казан мәктәпләрендә укыган балалар башка җирләрдән килде. Укытучы. Бу бер. Димәк, укытучы фигурасыннан, укытучы шәхесеннән мин уйлыйм, бер 60-70% уңыштырадыр. Укытучы үзе артыннан ияртеп бара алса, татар теленең матурлыгын күрсәтә алса, татар теленең бүтән серләрен ачып бирә алса, мавыктыргыч формада баланы кызыксытырлык итеп. Бу бер. Икенчесе методика. Менә методика дип әйтәбез, әйме? Яңадан без бит күп очракларда аны без 20-30 ел сөйлибез инде методика дип. Менә монда безнең татар халкының ничек дип әйтик инде бер ямсызрак сыйфаты үзенең ролен, тискәре ролен уйнады. Без кешене тыңларга яратмыйбыз. Без кеше фикерен кайвакытта соңга сукмыйбыз. Без көнләшергә яратабыз. Һәм менә бу өлкәдә, менә бу безнең тискәре сыйфатларыбыз, минемчә үзенең тискәре рольләрен уйнадылар, чөнки дәреслекләрнең авторлары башка кешене бу эшкә кертергә теләмәделәр. Монополия килеп чыкты. Мин безнең өлкән, зур тел белгечләреннән
Шундай сүзләр ишетергә туры килде. Нишләп әле ул кем дәреслек язып утыра? Минеке бар бит. Бу эш менә инде. Минлек бар. Мин бүйек, калганнар бүйек түгел. Мин яздым, башка кеше язарга тиеш түгел. Татарда минлек бар. Бер кая китмей ул. Шулай итеп, менә бу нәрсә коточкыч зыян китерде. Монополия һәм менә шушы методика ул бик шундай үзгәрүчән нәрсә. Һәм бу өлкәдә бик нык эзләнергә кирәк. Бик күп нәрсәләрне өйрәнергә кирәк, чагыштырып карарга кирәк, башка тәҗрибәләрне өйрәнергә кирәк. Чөнки бит яңадан әйтәм, тел өйрәнү ул бит башка илләрдә дә бар. Башка тел өйрәтү методикалары бар. Без һаман шәһәр балаларына җир сөрү турында сөйләдек дәреслекләрдә, аларга кызык түгел, алар аны белми. Яисә татарча начар белгән балаларга катлаулы максатлар куйдык. Методика ул шундый бер сүз бар, гибкий булырга тиеш дип әйтәләр инде русча, әйме. Ул бездә андый гибкость дигән нәрсә күренмәде кызганычка каршы. Мәсәлән, менә бит ничектер исәп калырга кирәк. Мәктәптә кемнәр укый, рус яки татар телен кемнәр өйрәнә? Рус балалары. Бу бер категория мәсәлән, алар бик күп булырга мөмкин. Рус телле татарлар. Аларның хәтта алар татар телен белмәсәләр дә, аларның барыбер аермалары бар бит инде руслардан. Татарча начар белә торган татарлар. Бу да категория бар бит, әйме? Яисә, мәсәлән, дүрт категорияны әйтеп, яисә татарча яхшы белә торган татарлар. Бар татар телен өйрәнүче шәһәр балалары, бар татар телен өйрәнүче авыл балалары. Бар Татарстанда туган кешеләр, бар Татарстанда тумаган кешеләр. Шуңа категориялар төрле, шуңа методика да бик төрле булырга тиеш. Менә шушы балаларга төрлесенә төрле методикалар тәкъдим итәргә мөмкинчелек бирергә тиеш. Бу әлбәттә бик катлаулы эш. Мин аны бик яхшы аңлыйм катлаулылыгын. Мин үзем тел белгече түгел, ләкин минемчә безнең тел белгечләре бу юнәлештә эш алып барырга тиеш иделәр инде моннан бер 30 ел элек. Кимендә. 90-нчы еллар башыннан. Ләкин кызганычка каршы шактый горлыклар, кытыршылыклар белән барды бу эш. Менә соңгы вакытта мин күрәм, ниндидер үзгәрешләр бар, менә интернетта да шундый хәбәрләр тарала башлады. Матур гына методикалар. Менә методика дигән нәрсә ул шулай безне бик нык артка тартты. Өченче нәрсә максат. Менә мин аны һаман кабатлыйм инде бу сүзне. Ике телне дәүләт теле итеп игълан иттек. Һәм тынычландык. Мин әзрәк кенә арттырып җибәрәм, дәйме, аңлашыладыр. Ягъни, нәтиҗәдә без нәрсәгә ирешергә теләдек? Идеалда әлбәттә шулай булсын иде. Идеал. Безнең Татарстанда бүтән халык камил дәрәҗәдә татарча сөйләшә һәм русча сөйләшә. Кирәк икән ул татарча сөйли, кирәк икән русча сөйли. Җыелыш бара, кемдер русча чыгыш ясый, кемдер татарча чыгыш ясый, бүтән кеше аны аңлый. Бу идеал. Бу коммунизм шикелле идеал бу. Андый максат куярга мөмкин әлбәттә, ләкин аңа ирешеп булмаячак. Чөнки без айрым дәүләт түгел, монда кеше килә, китә, кемдер Татарстанга күчеп килә, аның шундый үзенең проблемалары туа. Димәк, без ниндидер конкрет максат куярга тиеш идек. Рус телле балаларга татар телен өйрәтеп, без нинди максатка ирешә алабыз яки телибез. Камил дәрәҗәдә аларга татар телен өйрәтеп битереп булмый барыбер. Максат куеп була, ләкин ирешеп буламы юк. Шуңа күрә без менә ничектер хәтта үзебезгә дә аңлата алмадык шикелле. Нәрсәгә без ирешергә телибез? Тагын нәрсә? Әйдә сөйләшәбез. Һәм бу шулай бераз бу тәнрәк тема инде. Менә күптән түгел бездә шундый бер бәхәс булып алган иде. Безнең бер галим Илшат Саитов шундый сүз әйткән иде. Менә мин сорау бирәм, соңгы 20 елда нинди татар романын укыганыгыз бар?
нәрсәне башкаларга киңәш итеп бирер идегез соңгы 20 елда җавап бирерлек һәм миңа җавап бирә алмыйлар. Менә сез ничек уйлыйсыз, бу өлкәдә сез менә әйтә аласызмы, менә бүтәннәр менә шушы романнар чыкты, шуларны укыгыз. Искә төшереп әйтә. Бер кемгә дә реклама ясамыйм, махсус. Теге әйтмәсеннәр бөтенләй бер нәрсә белми дип. Бармы? Ләкин монда тенденция бар. Бар. Әйтим инде, шул Айдар Халим әсәрләре, Зөлфәт Хаким әсәрләре, Фәүзия Байрамова, Вахит Имамов әсәрләре. Ничек тә булмасын, безнең классик язучыларыбызның әсәрләре барыбер үзенең актуальлыгын югалтмадылар. Аяз Гыйләҗев әсәрләрен укысыннар. Соңгы 20 елда язылган дигән. Юк, мин аңладым, юк, мин шуңа күрә классик әсәрләргә дә кире кайтырга кирәк дип саныйм. Ярар, бу теге реклама булып бармасын, әйме. Гомумән, мин инде шактый озак яшәгән бу дөньяда. Һәм чагыштыра алам күп нәрсәләрне, Рамис. Менә 60-нчы еллар башында Советлар Союзында әдәбиятка карата шундый бер бум иде. Бүтән кеше җабырылып китап укый иде. 50-нчы ел ахырында башланды ул бигрәк тә теге Хрущев чорыннан. Бүтән кеше җабырылып китап укый иде. Пүчтәк китапларның тиражлары 40-50 мең иде. Классик әсәрләрнең тиражлары 150, 200, 300 мең иде. Марксизм, ленинизм классикларының тиражлары миллионга җитә иде. Матур әдәбиятны кеше укыйдыр, җәмгыятьтә мода иде шундый. Самая читающая страна в мире дип әйтәләр вакытта Советлар Союзы. Һәм шуннан чыннан да шулай иде. Әдәбият кешене ничек үзгәртә, кешене ул тәрбияли, кешене ул үстерә бөтен яктан да. Әйме? Яхшы әдәбият. Кызганычка каршы әкренләп бу тенденция сүнде. Мин аның сәбәпләрен аңламыйм. Бәлки ул табигый күренештер, бәлки ул шушы хәзер технологик үзгәрешләр белән бәйледер, әйме? Китапның дәрәҗәсе төште. Менә заманында мин инде әзрәк кенә кайбер читкә дә китәм инде, Рамис, кара. Без заманда бик күп экспедицияларда йөрдек бит, әйме? Студент чакта безнең остазыбыз Миркасым Госманов белән без бик күп төбәкләрдә, татар авылларында булдык. Һәм ул татар авылларында булган вакытта без һәр бер йортка диярлек кирип чыга идек. Китап эзләп, иске китаплар эзләп. Һәм мине бүгенге көнгә кадәр гаҗәпләндергән бер күренеш, Рамис. Һәр бер татар йортында гарәп язулы китаплар бар иде. Әле 70-нче елларда. Алар үзләре укымасалар да, нәрсә икәнен белмәсәләр дә, барыбер бер китап, 2 китап сакланып калган. Димәк, кайчандыр аларда китап күп булган. Димәк, татарда аның менә шушы белемгә омтылыш, китапка ихтирам, ул бик күптәнге күренеш, традиция, һәм ул барыбер ниндидер кайдыр безнең геннарда бар ул инде бүген. Ләкин теге дөнья куып, дөнья мәшәкатьләре белән күрәсең, хәзер авылларны алсак, хәзерге авылларда һәм шәһәрләрдә татар һәм рус та дөресен әйткәндә китап укымый. Китап укымый. Иң яхшы очракта беллетристика, детектив, ниндидер теге юкатышлыклы хатын-кыз романнары һәм шуның белән вәссәлам. Бу тенденция бик борчулы тенденция, чөнки халык үсми. Матур әдәбиятсыз җәмгыять фәкыйрьләнә, матур әдәбиятсыз җәмгыять бик күпне югалта. Без кызганычка каршы, теге руста бар бит общество потребителей. Без кызганычка каршы соңгы 15-20 ел эчендә шушы общество потребителейгә әйләнеп беттек. Күпме сүктек Американы, күпме сүктек Европаны. Хәзер дә сүгәбез. Ләкин менә шушы интеллект ягыннан, әдәбиятка мөнәсәбәт ягыннан без үзебездә шундыйрак бер үзебез сүккән хәлгә килдек әйме. Менә хәзер язучыларны беркем дә белми, хәзерге көн язучылар. Ну, мин инде монда арттырып әйтәм кай вакыт, ләкин бит күпчелек халык белми. Мәсәлән, хәтта без 70-нче елларда мәктәптә укыган чакта, о Вознесенский, о Евтушенко, о Рождественский, о Булат Акуджава.
о Амирхан Еники, о кім Мирса Ямир, о Муса Жалил білейді бей. Қазір міне сұра студентлардан, қазіргі заман рус язушыларын кімдеріні білесің деп. 99% бір кімді де атамашақ. Қазіргі заман балаларынан сұра, татар язушыларын кімді білесің деп. Ең жақсы шырақта біріншесі сеңа Тоқайны аташақ, Муса Жалилін аташақ. Бұл көпшілік, бұл әлбәтте бик яқшы білгішлері де бардыр, бик тілеп оқушылары да бар. Барынсы әлбәтте. Ләкин бұл масса көлем зор тең көрініш түгіл қызғанышқа қаршы. Міне, менің ойлауымша татар әдебиеті исән. Гәрше қазір бұлынар алмашында, менің ойлауымша татар әдебиетінің бигрәкті 20-ші yüzyılдың ақырында шундай матур чоры болып алды. Зор, бик біздің прозаикларыбыз, драматургларыбыз шушы вакытта иҗат иттеләр. Мөхәммәд Мәһди, Әмирхан Еники, Гариф Ахун, Аяз Гыйләҗев, Туфан Миннуллин, башкалар. Бу эпоха, ул эпоха китте. Хәзер язучының да хәле үзгәрде инде әлбәттә. Ансы да бар. Элек язучы дәрәҗәле кеше, гонорарлар ала, аны Мәскәүдә тәрҗемә итәләр. Хәзерге көндә язучылык артык зур табыш бирми. Кеше дә сәләт булса да, бәлки шушы өлкәгә артык керергә теләми. Шулай да безнең менә әйткәнемчә, кайбер исемнәрне мин атадым. Минемчә бар әле безнең шактый көчле язучылар. Марсель Галиев, Алисан Сауллага шөкер, атаганнарга кушып онда әйтәм. Башкалар. Һәм тагын бер генә сорау бирәм, сез бер сорауга җавап биргәнегез бар ва менә сезнең Элвин Грей дигән менә бу иҗат тарашыгыз. Әйтәсегез килмәсә әйтмәгез. Нишләп әйтмәскә әйтәм? Җәмәгать кешене сүгү бик җиңел ул. Һәм менә хәзер кайбер кешеләр монда теге безнең татар җәмгыятендә ничектер полюслар барлыкка килдеме? Кемдер Элвин Грейны күккә күтәреп мактый, кемдер хурлый. Пиракка батыра. Беләсеңме? Менә мәдәният ул төрле булырга тиеш. Югары мәдәният. Интеллектуаль. Барлык кеше өчен түгел. Дәрдмәндне бөтен кеше аңлап бетерми. Ул нормаль күренеш. Андрей Вознесенский яки Борис Пастернак шигырьләрен бөтен рус аңлап бетерми, русча камил белсә дә. Бу нормаль күренеш. Югары мәдәният, югары әдәбият. Нормаль уртада торучы киң әдәбият яки мәдәният бар. Бу инде кешенең үзеннән тора. Никадәр күп ул шушы мәдәниятне үзләштерергә тели. Бар массовый мәдәният. Һәм бөтенесе дә алар бер-берсенә йогынты ясыйлар үзенчә. Алар бер-берсе белән бер янәшә баралар. Һәм һәр азмы күпме һәр берсе милләтнең яки җәмгыятьнең үсешендә үз функциясын үти. Бары тик югары мәдәният була алмый. Яки бары тик массовый мәдәният була алмый. Бөтенесе булырга тиеш. Ул вакытта гына табигый күренеш ул. Мин инде Ирактан башладым. Һәм мәсәлән мин моннан инде 3 ел элек интернетта карап отырасың инде кай вакыт нәрсә, ниндидер яңа нәрсәләрне эзләп отырасың. Мин шушы Радик Юлиакшин Элвин Грейның кайбер клипларын карадым. Әйтәм, менә бит җигет. Әллә ни теге бик катлаулы мелодияларда түгел, әллә нинди теге бик котышкыч матур җәелеп киткән моңлы тавышта түгел. Ләкин җигет үз урынын белеп, үз функциясын үти һәм бик күп кешегә ошый. Нишләп без аны мактарга тиеш түгел? Ул үзенең татар эстрадасында һәм хәзерге татар музыкасында үз урынын тапкан. Бәлки миңа бөтен нәрсә шап итмидер, миңа аның кайбер җырлары шап итмидер. Ләкин минемчә ул күренеш, кызык күренеш. Һәм монда бит әле тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк. Менә Шаллыда теге бар бит әле кем? Ира Смелая деген бер яшь кыз рэп җырлады, акцент белән татарча. Рэп сөйләде дип әйтегән дәйме?
ошамый миңа бу стиль. Ләкин бер карыйм интернетта бу кыз шушы татарка дип йөри бит инде үзен. Үзенең җырын башкара сәхнәдән. Бүтән зал аңа кушылып җырлый татарча. Нишләп алай булырга тиеш түгел әле? Элвин Грей Казанда нинди концертлар җыя? Анда татарлар гына бармый бит. Бу азмы күпме татар телен, татар традициясын, татар культурасын, мәдәниятын пропагандалау түгел микән? Рәхмәт әйтергә кирәк аңа. Иҗат итсен, рәхәтләнеп. Мин аны беркемгә каршы да куймыйм, беркем белән дә чагыштырмыйм. Үссен, яшәсен. Салаватның үз урыны, Элвин Грейның үз урыны. Аллага шөкер, алар бездә икесе дә бар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.